Assalamu alaikum muhtaram din kardeşler. Nihayet biz urazага аяк бастык. Әлеге студия турында сөйләп китим әле. Бу студия кара төстә махсус шулай ясалган, чөнки стильный. Безгә монда чөнки кайбер караучылар шелтә белдерә, имеш нишәпсез кара студияда хәзрәтләрне шулай яздырасыз. Аларга килешмәс. Әле бит соңгысында Сабыр хәзрәт бездә утырды монда, әйме? Күргән булсаң, күлмәгендә монда түймәләр шулай урнашкан, хач формасында. Крест формасында инде. Аның бер караучысы шулай дип язды. Нишләпсез монда тәре кигән хәзрәтне китердегез? Шулай дип яздылар. Татар халкы гомумән нишләптер ул узордан шикләнә. Шикләнә. Әле оннан беләсең, ул тәре дә түгел, тәре ул икона була. Мин шуны әйтәм, хач крест була. Бу инде безнең кем язучысы һәм әйтәм, Нур театр актеры иде. Синең фантазияң бигрәк бай икән. Менә шушындый матур старт белән башлап җибәрәгә әле безнең уразага кагылышлы, гомумән Рамазан аена кагылышлы темаларны. Нәрсәдән башлыйк соң? Гади сораулардан дәймен. Нәрсәләр эшләргә ярый һәм нәрсәләр эшләргә ярамый? Иң беренче нәрсә кирәк эшләргә? Айга аяк баскач, ашкалар белән бу нигә инде мәсьәләгә кагылгач, ул да булса дөрес ният. Ниятебез Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен булырга тиеш, гынахлардан паклану, үзебезнең рухи яктан, үзебезнең җандарыбызны паклау ниятләре туры һәм дөрес була. Чөнки Пәйгамбәрбез алейһиссалам әйткән, дөреслектә менә бу Рамазан ае сездән алдан булган кабиләләргә бирелгән күп бирелгән, шәп бәлки сез тақва бәндәләрдән булырсыз дип әйткән. Димәк, тип максат, Рамазан айының максаты, ураза тоту максаты ул да булса, без үзебезнең тақвалыкларыбызны арттырырга тиешбез. Бу инде тип максат. Кешеләр аны онытып, нишләптер весогонкага әйләндерәләр. Мин дә мондый вес белән кергән идем. Бераз җәйгә, хәзер бит инде җәй якынлаша. Бик яхшы җайлы фурсат булды әле, сбросить клету дип әйтәләр, шулай бит. Бу ният, әлбәттә, әгәр дә ки бу беренче ният булып бара, ул безнең уразабызның савабын югалтачак һәм инде менә бу әһәмият һәм Рамазанның кыйммәтлеге югала бара. Ләкин иң төп максат ул да булса, инде кешегә дә яраклы булмыйм түгел, әби сүзен үтим дә түгел, инде беренчедән Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын ымтылам дип, җәннәткә керермен иншалла дип, тақвалыгым артыр дип, менә бундай ниятләр үзебезнең күз алдыбызда торырга тиеш. Бу иң әһәмиятле. Чөнки Пәйгамбәрбез әйткән, дөреслектә гамәлләр нияткә карата бәяләнә. Аллаһ Тәгалә безгә бәя бирер. Нинди матур шапан кидең, нинди матур шалма кидең, нинди яулыгың тирән каплаган йөзеңне түгел, күңелеңдә нинди шул вакытта, шул шалма кигән вакытта, шул дип әйтик инде яулык кигән вакытта күңелең нинди хәлдә икәнлеген Аллаһ Тәгалә үзе белә. Әгәр дә кешең күңелдән ураза тотмасаң, синең көн дәврендә, тәүлек дәврендә дип әйтик инде фурсатлар су кабырга, кашып ризык ашарга тагын да күбрәк. Элек инде теге бер кичкенә авылда 300 150 кешелек авылда да кешеләр кашып ничектер ашарга ниткәннәр инде. Шулай ашауны булдыргандар. Инде без инде менә миллион халык яшәгән шәһәрдә, әгәр дә кителәгебез булса инде кашып пысып ашый алабыз. Һәм моны бер кем дә безне тикшерә алмый. Моны Аллаһ Тәгалә генә белә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйткән, ураза ул минем гыйбадат дип әйткән, һәм мин ураза өчен үземнән савабын бирәм дип әйткән. Әгәр дә инде без беләбез, мәсәлән, намаз укысаң, шундый савап була, садака бирсәң, шундый савап була дип әйткән, әмма уразаның савабын Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бездән яшереп калдырган. Һәм инде уланы кешенең менә бу ичке халәтенә карап үзе бәя бирәчәк. Ураза эш төрдән тора. Беренчесе ул тышкы кыяфәт дигән инде тән белән. Ул ашамау, ишмәү, җинси мөнәсәбәт кылмау диде. Икенче ул да булса күз, колак, аяк, кул уразасы. Телефон уразасы. Мин моннан үземә истәмә нитәм инде. Дүртенчесе. Юк, бу просто менә бу мәсьәләдә күз, колакларыбыз нәрсә эшләргә тиеш, телләребез нәрсә эшләргә тиеш. Шулай ураза тотырга тиеш. Чөнки әгәр дә ки без ашамыйбыз, ишмибез, безнең күзләребез, колакларыбыз гынах кыла икән, телләребез белән гайбәт сатабыз икән, ул вакытта әлбәттә безнең бу уразадан файда булырмы, әллә файда булмасмы, билгесез. Һәм икенчесе ул да булса үзебезнең рухыбыз өстендә, үзебезнең җаныбыз өстендә эшләү һәм инде хәтта начар фикер йөртүдән дә үзебезне ерак итү. Карагыз әле, бер ай буе
аш тұру, сусыз тұру, өзіміздің көзләребезне, құлакларыбызны, телләребезне тыйып тоту һәм шул ук вакытта бер ай дәврендә начар фикердә йөртмәү. Менә карагыз әле. Элек әйтәләр, ашамай ишмә һәм уразан кабул булды. Хәзер без Аллага шөкер инде яңа дәрәҗәгә чыктык. Хәзер инде уразаны иштирлегән бүлә башладык менә инде. Һәм инде минем бик шундый кызык сүз ишеткән идем. Ризыксыз һәм сусыз ишәк тә тора ала дип әйтәләр. Бер көн дәврендә сусыз һәм ризыксыз ишәк тә тора ала. Бу бит бугына түгел, монда рухи яктан үзебез үстебездә эш алып барырга тиеш. Кемдер әйтә, ничек без үзебезнең менә бу иманыбызны исбатлый алабыз, һәм ничек иманыбызны байыта алабыз. Менә бу ураза тот. Кемгә ураза тотмаска рөхсәт ителә? Менә әлбәттә безнең пәйгамбәребез әйткән, әгәр дә син сәфәрдә икән яки ширлисең икән, ул вакытта уразаны башка көндәрдә тота аласың дип. Аның сәфәрнең дә ни бар бит, әйме? Сәфәрнең дә мигдары бар. Әлбәттә, әгәр дә без автобуска утырып Казанның бер почмагыннан икенче почмакка барабыз икән, ул сәфәр дип саналмый. Сәфәр ул 70 чакрым, 100 чакрымнан алып, галимнәребез әйтә, әгәр дә без башка шәһәргә чыгабыз икән, ул вакытта ураза тотмасаң була. Шулай ук шир мәсьәләсе дә, әгәр дә нидер ашказаның авырта икән, яки инде нидер башка шикәр ширин бар икән, дару кабырга мәҗбүр, син дәврендә ул вакытта сиңа ураза тотырга, уразаны менә бу Рамазан аенда тотмаска мөмкин. Әгәр дә син терелсәң, яки инде менә бу сәфәрдән кире кайтсаң, сиңа уразаның калдырып калган көндәрне нишләргә кирәк? Дәвам итәргә кирәк. Димәк, син әгәр дә сәфәрче икән, гел юлда икән, сиңа мусафир, сиңа гел дип әйтик инде уразадан гомумән коткара алмый бу сине. Яки инде шулай картайды, әби бабай, алар инде дип әйтик инде ураза тотырга аларга авыр һәм алар беркайчан да яшәрмәячәк. Аларга менә бу фидия садакасын бирергә рөхсәт ителә. Фидия садакасы ул да булса инде Пәйгамбәрбез әйткән, бер тоталмаган көн өчен кеше ашату дип әйткән. Шуңа күрә инде безнең кеше ашатуны бүгенге көндә 350 сумга әйләндерделәр. Каян алынган ул? Без кафега киләбез икән. Безнең бизнес ланч бар. Бизнес ланчның бәясе нәкъ шул 300-350, кайбер җирләрдә инде 500-ка җитә шулай. Уртача инде. Уртача, әгәр дә инде менә берәр гади столовыйга килеп утырсак, ашханага утырсак, анда инде менә бу 350 сумга ашын алып була. Һәм инде шуңа күрә һәрбер көн өчен менә бу 350 сумны сез биреп барырга тиешсез. Кемгә рөхсәт ителә, тагын бер кат әйтәм, ширле булган кешеләргә, кайсылары үзләренең ширеннән бер кайчанда терелмәячәк, һәм инде картайып беткән әби-бабайларга кемләр яшәрми. Һәм инде хатынларга бәйле булган көндәр бар. Ул махсус хатынларга гына бәйле булган көндәр, шул 7 көнме, 5 көнме һәр хатын кыз үзенең көннәрен белә, ул көннәрдә ураза тоту тыела. Аларга ул вакытта ураза тотырга ярамый. Менә бу халаттан паклангач, алар инде яңадан Рамазан биткәч, менә бу көннәрне тотып бетәчәкләр. Мәсәлән, секс буенча анда ничегрәк? Ислам дине яңа әлбәттә инде көч җыйган вакытта Пәйгамбәрбез гомумән Рамазан аенда җинси мөнәсәбәтләрне тыйган. Бер ай буе. Тарих буенча шулай килә. Бер ай буе Пәйгамбәрбез тыйган ризыкны, суны һәм инде менә бу җинси мөнәсәбәтне ай дәврендә. Аннары Пәйгамбәребезнең сахабалары, шулай туры килгән инде, аларның ниләре дип әйтик инде, бер-берсенә карата мәхәббәтләре шулай нык булганнар, бер-берсе белән якынлык кылганнар. Ир белән хатын. Әлбәттә, гаилә ишендә булган. Никахтан соң, никахлы. Әлбәттә, никахтан соң берничә ел яшәгәннәрдер инде алар. Юк, моны аңлатырга кирәк, кайберләр өчен аңламый. Монда зина турында сүз бармы? Бер гаилә ишендә булган мөнәсәбәт, җинси мөнәсәбәт алар арасында инде якынлык кылганнар алар. Һәм Пәйгамбәрбез алейһиссәләмгә менә моның турында Аллаһ Тәала вахи иңдерә. Һәм инде синең араңда шундый кешеләр бар, кайсылары шундый хәлгә төштеләр. Әйдәгез, Аллаһ Тәала инде үзенең рәхмәте белән менә бу кичке вакытта сезгә җинси мөнәсәбәтне рөхсәт итәм дип әйткән. Аңлыйсызмы? Бу дип әйтик инде теге регуляр рәвештә эшли торган һәм инде кирәкле бер дип әйтерлек түгел Рамазан аенда. Чөнки Рамазан ае ул гыйбадәт ае. Әгәр дә ул безнең гыйбадәткә нитми икән, камашаламый икән, ул вакытта ир белән хатын никахтан соң әлбәттә менә бу якынлыкны кыла ала. Ләкин аның сәгатьләре шулай ук шикләнгән, ифтардан алып сәхәр тамам булган вакытына кадәр. Менә бу төнге вакытта безгә инде хатыннарыбызга якын килә алабыз. Тыңлаучыларыбыз шикләнеп тора, ураза тотыйммы, ураза тотмыйммы, булдыра аламмы, булдыра алмыйммы?
әгәр дә ки уразага кирсәм, анан бызсам, яңадан гынахы күбрәк дип шайтан безгә төрле дип әйтгәндә фикерләр бирә. Яшь кешеләргә түгел, муллаларга да шайтан нитеп шулай башыбызны нитеп катырырга тырыша, ләкин без нәрсә эшләргә тиешбез, онытмаска тиешбез. Әгәр дә ки чын күңелдән без нидер изгелеккә аяк басабыз икән, Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм итәчәк. Һәм инде дөреслектә ураза тоту, хәтта инде менә бу 23нче елда андый кыен түгел. Үткән елларда 20шәр сәгать ризыксыз сусыз торады, анда кояш та кыздыра иде, шулай бит. Хәзер инде без әкрен генә кышкы айларга якыная барабыз. Көн дәвры кыскара, шуңа күрә безнең хәзер инде уразабыз дип әйтергә дә ят. Сәгать 6-да уже ашыйбыз. Димәк, без иртүк ашадык сәхәрне, кич ризыгы безнең инде сәгать 6-да. Бу просто затянувшийся обед кына дип әйтә. Да как заводчанин. Да, просто переложил обед. За паре своей работы просто взял и переложил обед. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тугандар, Роберт, килгәнегез өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сән монда хәтта алкышлар да биргә тиешен. Ифтар мәҗлесләренә, ярдәм мәчетенә килергә онытмагыз, Роберт, сезгә әйтәм, тугандар, килегез ифтарларга, ланчбокслар ала аласыз, шулай ифтарларга килә аласыз. Һәм инде шулай фурсат белән кулланып әйтәм, безнең күрмәүчеләребез, безнең инде төрле мөхтаҗларыбыз бар, аларга әгәр дә ки фитра садакасын кая бирим, фидия садакасын кемгә тапшырыйм, закатым бар иде, кемгә чыгарыйм дип әйтсәгез, ярдәм мәчетенә килеп бирсәгез, иң дөрес юл булыр иншаллах. Һәм инде сезгә дә башыгызны авырттырып, кая бирим микән, каян эзләп табыйм микән, мөхтаҗ булган кешене дип бирмәгез, монда китерегез, бөтенесен иншаллах матур итеп башкарабыз. Һәм менә бу ук Рамазанда сез биргән акчага без инде күрмәүчеләребезне ашатачакбыз. Ашыгыз. Рамазан айы mübarek olsun. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Assalamu alaikum.